матур итеп, яхшы итеп яшәгән семьялар да бик күп. Без инде күбрәк менә шул социаль авыр хәлдә калган семьялар турында күбрәк сөйлибез. Алар бүгенге көндә бөтен менә булган гаиләләрнең 1%-ын тәшкил итмиләр. Шулай булса да, алар безнең күзгә һәрвакыт чалынып, biz аларга игътибар йөзеннән карыйбыз инде. Чынлап караган вакытта менә бүтән семьяларны бергә оештырып, тәңгәл иттереп, менә чынлап та шул семья нигезе, менә мин килешәм белән нәрсәдән, безнең менә шул семьяларны кору, яшьләрне чынлап та шул нигә чорга килеп җиткән вакытта алар үзләренең җаваплылыкларын тоеп барсыннар дигән нәрсә сүздә генә кала. Менә виртуаль бөтенесе дә. Гаилә кору, бала тудыру име бөтенесе виртуаль. Нигә шуңарга күрә мин аны үземнең фикеремдә итеп тә әйтәм, менә шул шушы республиканың комиссиясының әгъзасы буларак та әйтәм. 5 тапкыр сөйләгәнче, 1 тапкыр матур итеп күрсәт. Ничек иттереп син бүтән семьяда да, бүтән гаиләдә дә бала ул ата-анасының нәрсә эшләгәнен, ничек иттереп яшәгәнен, бер-берсенең ничек мөгамәләдә булганын, менә шуны урамга чыккачында шуны кабатлый, алдагы тормышында да шуны кабатлый. Безнекеләр нәрсә дип элеккеге әби-бабайлар нәрсә дип әйткәннәр, ясында ни күргән, чыккан шуны кылынган. Ул бит безнең сүзләр түгел, бу гасырлар буенча килгән сүз. Шуңарга күрә син әгәр дә нигә балаңа дөрес сөйләп, үзең ирең белән хатын берсенең арасында менә ярату нәрсә ул? Ярату ул тора бер-береңне хөрмәткә күчеп кала. Яратуны аннан нәрсә икән, безгә моны например нәрсә икән аңлатмадылар. Мин аны хәзергә кадәр ул минең хиснең нәрсә икәнен сорасагыз, менә мин сез ничек итеп яратасыз, ничек сез яратасыз, мин аны аңлатып бирә алмыйм.